أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Приветствую вас на 14-м Всероссийском форуме татарских религиозных деятелей. Вот уже много лет он объединяет представителей мусульманского духовенства из российских регионов. Сегодня мы встречаемся в непростое время, когда исламский мир переживает суровые испытания, среди которых обострение ситуации на Ближнем Востоке. Стираются и искажаются нормы морали, закрепленные в священных писаниях. Такая тенденция приводит к распространению нацизма и расколу между народами, с чем Россия активно борется. Президент страны Владимир Владимирович Путин неоднократно отмечал неоценимый вклад мусульман в укрепление межнационального и межрелигиозного диалога, сплоченность Российской Федерации и сохранение нашего культурного многообразия. Мусульмане России всегда бережно хранили богатейшие исторические и культурные традиции предков. Наши религиозные деятели и учителя прививают подрастающему поколению высокие нравственные качества, любовь к родине и готовность трудиться на ее благо. Одновременно религия ислам помогает мусульманам из разных стран социализироваться в российском обществе. Она дает им духовную опору и помогает интегрироваться в культуру российских народов. Мусульманские религиозные организации создают для иностранных граждан образовательные и социальные программы, которые помогают им быстрее адаптироваться к жизни в России. Уважаемые друзья, в этом году наша встреча приурочена к Казанскому форуму и проходит в дни, когда Республика Татарстан принимает большое количество гостей из мусульманских стран. Прошло также заседание группы стратегического видения. Завтра состоится ЕСГЭ Болгарджина, который посвящен Дню официального принятия ислама в Волжской Булгарии. Все эти события играют важную роль в укреплении гражданского мира и согласия, сохранении культурного и духовного наследия нашей страны. Хочу поблагодарить всех присутствующих за активную религиозную деятельность и участие во всех мероприятиях. Уверен, что, объединив усилия, мы вместе сможем преодолеть имеющиеся вызовы, а решения, принятые в рамках Всероссийского форума татарских религиозных деятелей, будут способствовать устойчивому развитию российской государственности. Желаю вам успешной и плодотворной работы. Әлеге форум ислам илләре белән хөрмәттәшлеккән кыйнайту кысарылга уза. Бүген киләчәк буынның тәрбияләүнең кыйммәтлеге арта. Россия халкының бердәмлеген үтергән өченезен зур рәхмәт сезгә. Барыгызда нәҗетле эш, имин, бәрәкәтле тормыш телим. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Безнең таянышыбыз дин әһелләре. Дин аша гына без үзебезне саклап кала алабыз. Милләтебезне, динебезне, телебезне, гырыф-гадәтләребезне. Әлбәттә, безнең Татарстанда әле 30% кына татар яши, калганнары Россия өлкәннәрендә, чит илләрдә. Һәм менә шушындай форманы табып, сезнең белән ел саен очрашып, изге Болгар җирлегенә бергә барып, бу эшләр менә шундай зур файдалар бирә. Минем сезгә зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Сез үзегез дә күреп торасыз, без зур эшләр алып барабыз. Ислам илләре белән аралашу буенча, аларны чакыру буенча менә форумнарыбыз матур итеп үтеп бара. 2 ел дәврендә бу форум инде безнең президентыбыз кушуы буенча бу бөтен Россия күләмендә үткәрелә. Һәм менә Марат Шакирҗан улына бик зур рәхмәт. Менә оештыруда, үткәрүдә башыннан ахырына хәтле безнең белән. Марат Шакирҗан, сезгә зур рәхмәт. Әлбәттә, авыр чорларда яшибез. Аңа карамастан, менә кем? Ислам илләре безнең ил белән бергә. Ислам илләренең җитәкчеләре безнең президентыбызны ихтирам итә. Һәм без үзебезнең өлешебезне дә кертәбез. Без
Татарстан менә бу эштә бер уртак урын алып, шушы эшне менә бергә, алар бит күрәләр менә безнең эшләгән эшләребезне, алар күрәләр. Без аларга әйтәбез, сез беләсезме, бездә бит 20 миллионнан артык мөселман яши. Алар сезнең белән аралашырга килә. Аларга мәчетләр, хәләл, бүтән укыту процессларын оештыру, ул бит үзебез генә бездән оештыра алмыйбыз. Шуңа күрә бу мәсьәләдә бездән шулай итеп форумнар үткәрү, сезнең белән аралашу, бу бик зур этәргеч безнең илебез өчен. Сезнең хезмәтегез өчен мин зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Ул чынлап торып зур хезмәт һәм киләчәктә дә шулай бергәләп, матур итеп эшләргә, яшәргә насип булсын. Хуш килдегез, көннәр матур булсын, иртәгә бергәләп Булгарда намаз укып, изге теләкләр белдереп, сәфәр ясарга насип булсын. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Томск өлкәсе Стрижевой шәһәре мөселманнарының җирле дини оешмасы рәисе Исмагыйлов Рамил Назиф улы бүләкләнде. Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Приморье крае мөселманнары диния нәзарәте рәисе Гарифуллин Артем Сирин улы.